Миңа ешкына сездән шундый хатлар килә. Әй язмыш тапшыруына килгән кунакларыгызның тормышларын, гомерләрен, гомер юлларын китап итеп чыгарга теләгегез юкмы дигән сорау белән мөрәҗәгать итәсез. Миңа калса, һәр кешенең тормышы ул чыннан да үзе бер тулы бер китап кебек. Бүгенге кунагыбыз да, әгәр дә аның язмышын, тормышын дәфтәр битенә, кагаз битенә кара белән язсаң, тулы бер роман килеп чыгар иде. Әлеге романны бүген бергәләп укырга, бергәләп ачырга тәкъдим итәм. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, исәнмесез, Нурдин абый. Бүген безнең кунагыбыз Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының әйдәп баручы актерларының берсе, күренекле актер, Татарстанның халык артисты Нурдин Нәҗмиев. Исәнмесез тагын бер кат, Нурдин абый. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хыялыма ирештем, сезнең белән очрашырга Хода язды. Менә бит ул. Мин әле белмәгәнем андый хыялыгыз барлыгын. Алай булса, без сезне инде күптән алданрак күрешкәндә булыр идек. Нурдин абый, язмыш турында сөйләшәбез икән. Менә шушы сезнең тормыш китабыгыз, гомер китабыгыз беренче битләре нинди вакыйгалар белән башланып китә? Мин 1946 елның 5 октябрендә табигатыбызның иң матур җирендә Балык бистәсе районы Балыкны Чүкәй дигән төбәктә үстем. Шунда дөньяга килдем. Ә сез гаиләдә ничә бала? Без бик күп 9 бала. 9 бала. Сез ничәнче бала булдыгыз? Мин малайлардан төпчек, кызлардан менә сеңлем без икәвенә калдык инде хәзерге вакытта. Бүгенге көндә. Мин бала чагым шул ал баласы нинди була? Самы авыр еллар, сугыштан соң еллар, ачлык, ялаңгычлык еллар. Ну шулай да мин бердә үкенмим. Табигать яшисен, төшесен белеп үстек. Тормышның. Шуңа күрә кадерен беләбез. Шул авылда мин 7нче классны битергәннән соң, битергәнче беренче ничектер артист булырга. Кайдан килгән гади хәерче авыл баласы бу заманда иде. Кайдан килгән артист булыр? Бер артист күргәнегез бар имы соң менә? Юк. Спектакльдә? Юк. 57нче елны авылыбызда клуб төзелде, агач клуб. Шунда әйтәләр без заман мәктәп белән безнең клуб якын гына тирәлеп тора. Артистлар килгән Чистайдан диләр. Шунда узын тәнәфес, 15 минут узын тәнәфестә без хәзер чаптык малайлар, яланыз. Артист карага. Артист карага. Хәзер клубка килеп килсәк, сәхнә дигәндә аппак баян янә алдына җәеп уйнап утыра. Беренче баянны күрәм һәм артистны күрәм. Шуннан мин ни булганмындыр инде шаян булганмындыр. Бардым бит каршысына ни дип. Артистны исәнләштем әле анда малайлар, алар хәзер бардым. Таныша ни дип. Исегез ничек абыйдым. Фатхрахмандай. Шуннан нәрсә артист буласың килә дип. Әйтәм килә, артист буласым килә. Менә мисалда менә бу көйне уйлап күрсәтәм әле ди. Услухың барлыгы ди. Ул услухның нәрсә икәнен дә белмим бит. Кайда белмим услухны. Шуннан уйлап күрсәтте Чистай вальс. Шуннан бик ниткәштен дә кишпилә бит балаларны театрга кәсбиләргә кертмиләр. Кинога да кертмиләр. Бу миңа әкренләп бер язып бирде. Менә ди шушыны күрсәтерсең ди. Менә Фатхрахман абый бирде дип әйтерсең ди. Менә сакладым, менә югалттым, саклаганым. Вот шунда мин концерт карадым инде. Иртәгесен мәктәпкә баргаштан артистларны китәләр икән диләр. Һәм мин чаптым. Яланыш, яланбаш. Барды Фатхрахман абый карадым ди. Ул шуннан үзен әйтеп китте. Менә мин дә синең якташың булам. Япшаллы авылыннан, Балык бистәсе районыннан. Менә беренче мин Фатхрахман абыйны шунда күрдем. Бу инде данлыклы, күренекле Фатхрахман Әхмәдиев иде, шулаймы? Минем якташым мин әле аннан соң мин театральныйда укыган вакытта да аның белән очрашалар ик. Очраша идек. Менә шулай итеп, миңа яңадан корт кирде күңелгә. Шуннан күпмедер вакыт үтте, яңадан хәзер театр килә икән диләр.
театр килә икән. Нидән Солтан, Олы Солтан авылы. Үзебезнең районның. Элекке авылдан авылга үзчәннәр спектакль куеп йөриләр. Халык театрлары, әйме? Мин дә укытучылар белән уйнарга туры килде шулай. Килсәм, тәбәнән сәхнә. Яңа ни булса да, бер заман узын кирдек без анда. Анда ничектер кирттеләр безне. Акчалы булмагач, ничектер кирттеләр. Карасам, Хади Такташның шигырен сөйләй. Соңына абзый. Ул булып чыкты Равил аби Шәрәфиев. Ошо авылдан. Әйе, без бер нидән Алима аби Җәләловлар, Роза Хайретдинова, без күрше авыллар инде. Вот менә шунда Равил аби белән яңадан мин. Ул вакытта ул да укучы бит әле. Ул Мәскәүдә укый. Әйе, кышкы каникулга кайтканнар, и спектакльгә Казан сөлге спектакль куйдылар, концерт куйдылар. Менә шуннан минем инде чынлап та артист буласым дип ниме куйдым. Максат. Кайдан килгән ул белмим. Нәселе бездә. Ну безнең барсы да әтием дә бик матур җырлыйдыр я. Әнием дә әле Лапам да исән вакытта бик яхшы җырлыйлар. Ошын җырлыйлар безнең нидә. Ну театр дигән нәрсә кайны. Юк иде. Юк. Мин бит җырчы булырга дип, мен только театр уйнарга. Спектакльләрдә ятлаган. Ә менә соңрак ничәнче елда була инде бу сез мәктәпне бетергәч театр училищесына Казанга килдегез? Юк, мин 7нче классны бетердем. Яхшы элекке хәзер Солтанга укырга барырга диләр. 12 километр Солтанга. 10 еллыгында. Ул бик алдынгы мәктәп инде ул тирә-якта бик даныш иткән. Бик зур шәхесләр чыккан. Мин әйтәм, мин Солтанга бармыйм. Ничектер бәхеткәме, ниме Ранодан не килде. Яхшы укучыларны Казанга укырга. Менә мин шунда эләгеп калдым Казанга. Мин туганнарым, абыйларым да туган нидә бар. Мин шулай итеп Казанга килдем. 8нче сыйныфка буламы? 8нче сыйныфка. И бәхеттерме, нидерме, минем абыем школа фузуга урнаштырды да кичке мәктәпкә 80нче мәктәп менә Тукай бурам шатында 80нче мәктәптә кичке мәктәптә. Школа фузуда көндез укыйм. Ашаталар да, эшендә киндерәләр дә. Әнә шулай итеп иҗат юлым шуннан башланган шикелле. Аннан бер заманны бер ханым килде дә, менә дә үсешчән сәнгатькә кызыгучылар юкмы ди. Мин язылдым. Театр бүлегенә әйтәм, нигә? Тәү бар. Әйе, профсоюз урамындагы теге укытучылар ние бар иде. Мәдәният йорты бар иде. Анда Хәбиб абый дигән. И шунда беренче занятиягә килдек. Юаш кына бер не танышып киттек инде. Ул Тахир Якупов булып чыкты. Шуннан безнең кем әйтмешли иҗат китте. Гөрләп ул театр нине дә концертларга да шундан өйләнеп киттек. Аннан инде не битергәннән соң мәктәпне тәмамлагачтан школаны битергәчтән бер заманы Мизәлә театр гастрольләр, әлми театральный училище юк бит. Ул вакытта юк. Юк. Мизәлә театры гастрольләр гөрләп бара. Шуннан мин тәнәфестә шауып кердем. Әйтәм, режиссер абый кирәк дип. Шуннан соңгына гәүдәле спектакль кечтек керсен генә. Ничек спектакльне карап бетердем, шуннан кердем. Әйтәм, менә шулай артист буласым килә. Менә дә иртәгә килегез хәзерге теге Островский урамында рус театр бинасына. Яшьләр театр бинасына. Шунда сәгать 10-га килерсез ди. Әйтәм, ярар. Хәзер килдем, шигырь сөйләдем, бийдем, җырладым хәзер. Шуннан бар чыгып тор диләр инде. Шуннан чыгып тордым, 5 минутта мине чакырып кирделәр. Алабыз сине диләр инде. Менә ноябрьдә килерсез. Бу 65нче ел. Шуннан көтәм инде әзерләнеп, нидән ноябрь җиткәнен, шуннан тиялеп киттем шәкерт шикелле Мизәләгә. Килеп җиттек, театрга кергән. Репетиция бара. Икенче этажга мендем, күтәрелеп, шуннан мине каршы алдылар инде, шул хәтле сөйләп бетерә торган түгел.
Миңа мектеп кішкенегіне біріндегі шун құрмет қарайында. Мына шу айтып, 9 ноябрьда 65 жылда менің Мизелия театрында ижадым башланып кетті десем де ялғыш болмас. И шуннан артистларның не білен қызықсындым. Яшау нелері, я Алла, отын яғалар. Соны урамнан ташилар. Мендегі артистлар биттегі шәхіздер шундай. Хәдір ойлымда мәйтем, нешік театрға берілгенлік нелер алар. Мәхәббәт театрға, Бик бірдәм театр, бик. Шыннан да, Камал театрын білелері де, Мизелия театр білелері. Шушы Мизелия театрда неше ел эшләдегез? Шуннан мен, мәйтем, укырға барам. И шуннан укырға кеттім. Яңда Казанга кайттыңыз? Казанга кайттым. Шуннан укып бітіргештінде Мизелия миңа бик ярдәм итеп тордылар. 20 сум стипендия бит төләп барабыз. Аны ничек эшләргә кирәк? Мизелия театры миңа Алла рәхмәте яусын. Шул вакытта да миңа әзме күпме ай сайын биреп торалар. Син кайып кайтмыйсың диләр. Әйтем, кайтам. Яраттым мин театрны. Мин бүтән шәхесләр аны шикелле әйтем бит. Хәзерге көндә дә милар мәрхүмнәргә башымны иям. Сагынып искә аласыз? Сагынып искә алам. Кайттыгызмы? Кайттым. 20 елда кайттым. Шуннан эшли башладык инде. Шуннан миңа өйләндем. Өйләнү тарихы да кызык кына булды бит әле. Шул Мизелия кызын өйләндегезме? Юк. Хәзер гастрольдә йөрибез. Бу 23 ел җәй көне. Спас районында Чистай якларында йөрибез инде. Бу сайлау көн Чәчәкле дигән авылга килеп төштек. Спас районында. Шуннан мине урнаштырдылар. Бер нигә инде. Әнисе белән генә тора диделәр. Мәктәп мин үзем керәм. Фатирга кердем. Кирсәм, шундый менә ничектер инде, менә язмыш. Ничектер миңа йөрәгемә иркенәеп китте, ничектер. Чиста, курчак, шикелле. Кич белән шул концертны бирдек. Мәктәп мине көтәсезме? Көтәм дигәндә, булачак иптәшем инде. Шуннан әкрен генә кайтырга чыктык. Сөйләшә. Кайтабыз. Әйтәм, күп яннарын бик матур авыл. Нидән әйләнеп кайтырга дип. Шуннан шулай йөреп кайттык. Иртәгесен мин инде ул эшкә китә, сатып күпкә хәле зата килде. Уйлашмадык та. Ничектер күңелемә тинетте дә бит. Әйтәм, адресымны бирегез әле. Адресын алдым, фамилиясы, исемен алдым инде. И шуннан күңел әйтәп, шуннан гастрольдән кайттык. Та җәгенек ни әйтәм, хат языйм әле. Яздым мин хатны. Хат яздым, хатны алган, и хатка каршы хат килде. Әйтәм, сезгә миңа сез бик ошадыгыз. Сез белән хаталашырга мөмкинме? Вот хатлар алыштык. 1 ел дигәндә шул отпускага чыктым, 1 августта кайтып төштем. Булар шактыдан әйтәләргә, сиңа нинди артист кайтсын? Артистлар ялганчылар. Артист, балакай, син колхозчы баласы, сиңа нинди кайтсын? Вот. И бу кайтып килә велосипед белән яшишә бакчасыннан. Мин менеп киләм тыкрыктан. Бу мине күрде дип велосипед белән. Барып төштем. Шуннан үйгә кердек. Чәйләр эчтек. Әйтәм, менә мин өйләнергә кайттым. Хәзер иптәшемгә нисәйтә. Балакаем. Төшмәме бу соң төшмәме. Ничек әтиянеңнән ризалык сорадым. Әйтәм, сорадым. Шуннан ризалаштык. Берсе кайттым, икесе барып авыл советына гариза бирдек, өчесе язылыштык. Бу бит инде сез гомерегездә бер генә күргәнсез. Шуннан соң гел хатлар гына аралашып торган. Хатлар белән генә. Менә язмыш. 4нче күрүгә өйләнештегез дигәнсез бит инде бу. Ничә ел бергә яшисез? Хәзер 47 ел. 48. Субханалла. 50 буласы тиздә.
Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның халык артисты Нуретдин ага Нәҗмиев. Шуннан Казанга кайттым. Яхшы гына эшләп киттем инде. Театрда мин Камалга кайткан идем. Мин бу театрда, Күчмә театрда мин әйтеп барлыгын да белмидер идем. Анда минем якташым Сәйит Аби Шакуров. Минем авылдаш театр директоры. Документларны тапшырып, Марсига Гамиевичка, пока гаиләң булгачлан җайсыз тору урыны юк диде. Бәхеткәдерме, бәхетсезгәдерме, шуннан спектакль карарга дип ризалаштым инде. Сәйит абый, улым нишләп йөрисең монда? Әйтәм, Сәйит абый, мин Зәрә белән хушлашып кайттым бит. Кая урнаштың? Әйтәм, менә Камалга урнаштым. Документларны бирдем. Яшәү урынын кая соң? Әйтәм, яшәү урыны пока юк, хәзергә юк. Әйтәм, әйдә миндә Капчагыда бүлмә бар. 14 квадрат метр. Документларны алдым. Шуннан Марсига Гамиевич, дура икәнсең диде. Бүтән бер сүз әйтмәде. Шуннан бүлмә бирдем, шунда яши башладым, эшли башладык. Иптәшем дә шунда. Малайыбыз туды. Миңа Салават дип исем куштым. 79 елны Урал якларына әйттем бит, Урал якларына гастрольгә киттек. Шунда Свердловск, Төмән, Чиләбе, малайыбыз да үзебез белән Чиләбедә торып, въездной спектакльләр ясыйбыз. Курган өлкәсенә Сафакул районына барабыз. Баруында көн шундый матур, шундый шаккатмалы, әкияттәге шикелле Чибәркүл. Фәүзия Бәйрәмова язып чыкты, аны әгәр белгән булсагыз. Күлләрдә кыйнып, җиләкләр, җир-җиләкләр менә шушындый. Әкияттәге шикелле җир. Шуннан бер артистыбыз бездән миңа сөт тап кайтырсың әле, эшли торлы сөт тап кайтырсың әле, авыл сөтен дип Чиләбегә. Яра дим. Шуннан килеп төштек клубка, бик зур гына авыл. Шуннан җыештыручы ападан сорыйм, апа, әйтәм, мөмкин булмас, сездән сөт сатып алырга. Улымдай әйтсәм әйтим инде, безнең сыерларның сөтен сезгә эчәргә ярамый ди. Әйтәм, нишләп? Икосыз безнең нидә ди. Атым шартлаган, маяк 50-нче елны. Ул авылны, шул ике зират, зур авыллар, татар авыллары, татар-башкорт авыллары. Шунда миңа аңлатты. Шуннан кайттык, аны сөт алмадым, битте вакыт. Геш вакыт инде. Үтте дә китте дигән шикелле, бер заманы бер нидән Чиләбедән Свердловга күчкән вакытта балабыз ширли башлады. Хәлбәттә, үзенә үзе хәлбәттә. Бошауда нидә юк. Шуннан апардык, директорыбыз Мансур Шигапов, директор детский поликлиника Свердловская апардык. Бер инде куркыныч юк. Мороженое ашаган связка ниләренә сакны дигән. Тамагына. Уколны бирәләр генә. Кадыйлар гына уколны барып һәр көнне. Шуннан гастрольләр бетте. Кайттык, балабыз алга китү юк. Шуны отпускага киттек. Шуннан кайткач. Балабыз һаман хәлсездәнә, бер заман тамак төбеннән, сул як тамак ниннән шушын хәле шишке барлыкка килде. Шишке барлыкка килде. Тоже Казанда. Шуннан мин чыгып киттем. Тагы кирәк гастрольгә, иптәшем калды больничный алып. Астрахань якларына, Самара, Саратов якларына, Волгоград якларына киттек. Итеш күрәм. Саратовта. Режиссер белән директор ниме башыма чәчим буйлар. Икәү эшләп карага. Әйтәм, нишсез. Әйтәм, миңа кара чәч кирәкми бит, әйтәм, мин улларны уйнап шулай шулай кирәк ди. Мин җөрәгем шу итеп уянып киттем. Шуннан Астраханьга күчтек.
Хәзер вакытта шикелле телефоннар юк бит. Заказ бирәсең, кич белән спектакльдә веса китәсең. Шулай мин аралар юк, сөйләшү. Аралашу үзелеп торды. Беренче Лимитә юк. Лимитә юк. Беренче октябрьдә кайтып төштек. Почтага эшкәндә тулган ниләр, хатлар, газетлар алып чыгы юк. Мәктәп нәрсә булды? Шуннан киттем. Бу вакытта әниләрем Казанга күчеп килгәннәр инде. Уҗыртлар белән торалар инде. Әниләрем әни әйтә, балакаем дип балесталардай. Менә хәзер әлеге Гидов Язучылар союзы, Гидов, Елдейский Гидов. Шунда килдем и нигә шишендеп, нитеп, кемгә килде дигән әйтеп шулай. Пока кирби торыгыз диде. Хәзер сезгә главврач алып керә битсезләр. Мин хәбәр итәм, сезне алып китәм. Шуннан главврач алып керделәр. Керде, и шуннан әкрен генә моторлап кына миңа сөйләй. Менә шулай. Әле сез яшь. Мин пресс аңламыйм. Сез яшь әле. Балагызда острый лейкоз. Аккан. Шуннан хәтле. Шуннан мине ниләр биреп, дарулар биреп, малайым янына керттеләр. Мәктәп миндә острый лейкоз булса, иптәш әйтмәгәннәр. Уйнап йөри, вакытта 4 яшь. Уйнап йөри. Шуннан мәктәп иптәшемә әйтергә кирәк. Белсен. Шулай итеп, балабыз 3 ел күрә торып баланы итеп. Алла сакласын, белә торып та. Аның башлыгы 300 спектакльдә уйнады бит ул. 4 яшьтә сәхнәгә кирде. Bir kimde öğretmey, Alipani okuyup bitirdi. Şundan 7 yaş tulda 82 yılına neyinde 3. mayda gastrol yapıp çıktık Aligama'dan. Kaytu diyen. Şunda saldat kayta diyen şovup kere turan neler var. Şunda. Ulip yarattığım tiyatrını. Şunda İslamiye Apası Mahmutova bir brigada akordeon tuğan gününe böyle gittiler. Artistler jeyleşip. Şunda bir ekringe kitaba başladı bir. Ondan şu 21. yılda gidip vardı. Bu Şilebi'de gastroller vakıtının neticesi. Gastroller neticesi. Şu jilekler. Çünkü ulu organizm kabul etmeyi. İte. Tege korkunç değil. Yaş organizm bala niye? Kıraş olmadı. Kıraş olmadı. İtişi bulmadı mı yaramı deyip şu vakitte? Yok. Ana şu sütten yine çıktı. Onda da min bilmedim. İhtibar bilmedim. Bana yazmış. Ben öyle fikrimni jey almış oturam. Siz söylegenlerden alma kil almışı. Dünyada en zor hasretlerden birisidir indi o. Allah'ım saklasın. O yoğaldı. Bana söylep de, itip de yine kursetip de olmuyor. Bana neçe yıl ötken bitini bugün günde hazır. 36 yıl, 37 yıl. 40 yıl ola. 40 yıl vakit ötken yarası bugünküdey eriney. Allah saklasın. Менә шушы авыр сынаулар гаилә төрлечә кичерә. Кемдер киресенчә мөнәсәбәтләре ныгып, алар берсе-берсенә иптәш, терәк булалар. Кемнәрдер бит мөнәсәбәтләр югалырга да мөмкин. Бу сезнең мөнәсәбәтләрдә үзен күрсәттеме, сиздердеме? Әзрәк булды. Әзрәк бул коллектив арасында, театр коллектив арасында сезнең каннарыгыз туры килмәй дип Менә шулай итеп әзрәк кенә йотку салдылар. Аерылырга тәкъдим иттеләр. Әйе.
Әлі сізге эшләр, әлі бірінші шулай деп. Шундан хәзер ничектер кырт кірді бит. Шундан әниге бардым. Әни минем бик акыллы. Сөйләп бетерә торган түгел. Әниге сөйләдем. Мин сине өйләндердем менә. Үзең таптың, үзең каптың. Хәзер шундый вакытта бердән балагызны югалттыгыз. Икенчедән син ташласаң нәрсә була? Бүтән мондый сүзне әйтмәгәнме диде. Аллаһка шөкер. Әниемнең сүзе Чынында шулай бит инде. Баласын югалсына, ирен югалсына. Аллаһка шөкер. Иптәшем, чөнки бер шын татар хатыны. Итәгатьле. Ялган сөйли торган ханым түгел гомердә. Менә шул ниләре белән мин акlıma килде, әйтәм, башыңнан чыгарып ташла бу фикереңне. Ләкин тормыш дәвам итә, инде балаларыгыз, аннары тагын тугандыр. Хәзер 83 елда кызыбыз туды. Рузилия. Ул 20 айны югалту бигрәк тә теге беренче баланы югалту әле. Аллаһка шөкер, кызыбыз сау сәламәт туды. Куркытканнар иде теге әнисе теге нервы белән әллә тапмый торасызмы? Дип инде шуны кисәтүдә әйткәннәр, без Аллаһка тапшырып. Рузилия минем, Аллаһка шөкер, минем юлны сайлады инде. Бик яхшы укыды, мәктәпне бетерде. Шу театральный училищега вакытта безнең театрда да уйнап алды. Мәктәптә укыган вакытта Тинчуринның Назыкия спектаклендә катнашты. Минем драма артистын сайламады, Курчак театры сайлады. Мин риза да булмаган идем. Юк, Курчак театрын яратам инде. Бүгенге көндә ул 15 ел, 16 ел Курчак театрында. Курчак театрында. Нәші ижат юлығыз сәхнә юлына қайтық әлі. Камал театрынан кеткеніңізге өкінгеніңіз болмады ма? Шул вақытта қаласы қалған. Шүнге Күшмәт театрда эшләү ул елларда бигрәк тә ауыр булган. Сөйләп бетерә торган, хәзер искә төшерәм дә. Булды. Үкенгән чаклар, дигән чаклар булды. Бер нидә теге Итил суга катыр спектакль чыгардык, Рәшидне килгән вакытта гына. Шунда ничектер театральный весна булды, ни булды да. Куркып йөрдем мин нидән, Марселка Кевичтан. Чөнки ул миндә бер ел укытты бит. Белә ул мине. Гел кашып йөрдем. Шул ничектер драматургда мәҗлес булды, шунда мине чакырып китерде. Жулик малайдай. Менә ди, идегә спектакль куянды. Сиңа роль барды. Мине рәхи җибәрмәде. Икенче юлы Камал театрыннан. Юлларыгыз аерылып киттеме? Шуннан икенче юлы. Марселка Кевичның безнең театрда куйды Ташкыннарда. Мин барбер уйнап Ташкыннарда уйнадым. Спектакльдә уйнадыгыз бит. Уйнадым. Мин бик хөрмәтле. Мин 28 режиссер белән эшләдем. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актеры Нуриддин абый Нәҗмиев. Менә бүгенге көн дигәннән, иҗатыгызга әйләнеп кайтканда, бүгенге көнгә килгәнче бит күпме чакрымнар үткән, күпме авырлыклар. Ул бит Күчмәт театрда эшләү, ул битен шунда кулыннан килә торган эш түгел. Ул кайчакта бераз гына бар, менә мин аны сизәм, үзем шушы өлкәдә инде еллар эшләгәч, ничектер кимсетебрәк карау да бар, инде өстенрәк карау да бар Күчмәт театрга. Югыйсә бит Күчмәт театрындагы хезмәт куючылар, аларның бит
күргәннәре, аларның кичергәннәре керсенчә һәйкәл куярлык. Һәрберсенә халык артисты мин әйтәм, һәрбер артистка бер генә 84 елның Хаҗи әфәндиләренә спектакль белән Хистай районында йөрибез. Чыкты буран, гостиницада торабыз. Филармония артистлары тора. Без Татталкыш дигән 25 километр дидеме, шул авылга барырга тиешбез. Иллар сатылып беткән шул тарафта. Хәзер чыгып, Аллага тапшырып чыгып киттек без. Илсур Сафиннар бригадасы, чакнагыз, җирмәгез, каты беләсез бит ниде. Күз ачкысыз, сөйләп тора торган түгел. Февраль ае без киттек. Шуннан барабыз, кичкә барабыз. Кичке сагат 7-гә без барып кирдек Татталкыш дигән авылга. Клуб шәһәрем тула. Шуннан безгә табыннар әзерләп, бәлешләр пешереп, ниләр, авыл халкы әлки шулай бит. Шуннан спектакльне уйнадык. Сәгать шул 11-ләр булды. Авыл халкы әйтә, китмәгез, үләс катып. Шуннан безнең Ринат абый Мифтах мәрхүмкәем юктай, кайтырга кирәктәй, иртәгә эш барды Чистайда. Безнең дә 700 узата бара хәзердә. Шуннан грузовой машина калды авылда. Автобусна, Кубан автобусы biz хәзер 5-6 километр гына тау менеп киткәндек, машинабызның 2 мөгезен үзде дә шәһәрдә Касимсон. Калдык. Все. Машина ни автобусның ишеген ачып булмый, күз ачкысыз. Буран. Шуннан шул Касимсон тракторист әйтә, әнә тегендә утлар күрде әзрәк. 500 метр. Анда дуңгыз фирмасы барды. Шуны үйе барды. Киттек шунда. Шуннан агына сыртын тулыплар киеп барып кирдек безне. Карап торалар, катып карта уйнап утыралар дигәндә шул шиләр. Тулыпларны идәнгә җәеп, 13 кеше шунда. Шунда җырлык. Иртә беләнгә хәллә. Күрсәгез без кайтып төшүбез. Сәгать 11-ләргә 12-гә кайтып төштек инде. Безнең бөтен шок катып карап торалар. Исәнмерисез. Исәнме дип. Менә шундай. Бакчада кызыктырмаган безне, нәрсә шулай булган. Фанатларча театрны сөю. Сукыр булганбыз инде. Фанатларча театрны ярату. Менә хәзер ничә ел була инде сезнең театрда эшләнгәнгә? 55. Ярты гасырдан артык гомер шушы театрга тугры рәвештә үткән. Сез бит әле бүгенге көндә дә уйныйсыз. Аллага шөкер. Әле 7 спектакль минем бар. 7 спектакльдә уйныйсыз. Субханалла. Нуртин абыйның быел безнең юбилей елы 75 яшь. Субханалла, машалла. Менә шу 75 яшендә җир җимердеп 7 спектакльдә уйныйсың икән. Бу бәхет, сез бәхетле артист. Аллага шөкер. Мин язмышыма бәхетле. Әйтеп торам бит. Гаиләм Аллага шөкер име. Тормыш иптәшем теге артист белән тору әйткәндә бит артист белән яшәү. Тукай примитивга кирәк дип. Мин кызукканда бик тиз нитәм, хәл итәм. Мизеләдән киткән вакытта да ойман. Миңа дигән квартираны икенче бер Анатолий Богатырев вакытта директор, мәрхүмкәем. Мине чакырып кайтарды. Иптәшем бер нидә декретка алында, авылда. Шалтыратты бу. Бу ярында йөрибез. Нәҗми диләр инде. Нәҗми, Сания алып кайт квартир. Хәзер гастрольдә Чистайда уйнадык та, Чистайдан якын бит инде иптәшемнең авылы. Шуннан бер көн ял иттек тә, иншалла кирәп, ни малайны, коляскалар, ниләр белән бетерсен, тиялеп кайттык. Соңына кайттык, комендант әйтә инде, мәрхүмкәем. Нуртин сиңа дигән квартираны бирделәр бит ди. Хәзер шок булды бит инде. Аннан Соня ханым әйтмәдем инде, Соня мен. Театрга киттем. Иртәгесен барам. Нәҗми менә малай яңа елда була, менә сиңа дигән. Әнигә әйтеп чакырдым соң безне. Ола бит икесе дә творческий кешеләр, безгә творческий кешеләр кирәк бит. Шулай мәйтәм, творческий кешеләр кирәкме? Ярым әйтәм, бик әйбәт. Заявление яздым. 2 экземпляр яздым. Берсен үзем алдым, кул куйып әйтәм.
Ул вакытта 12 көнме, 13 көнме эшләргә не Кирәк. Сания әйтәм, әйдә кайтарып җибәрәм сине самолет белән. Казанга кайт. Пока әниләрдә торсын. Кайтып киттем дә 12 көнме, 13 көнме эшләдем дә. Мин сине дә мәрхүм Кәримәгә бер театрда да эшләтмәстек итеп җибәрәм. Син бит Пермгә гастрольгә барырга тиешик. Bütün репертуарда мин занят. Ярамый тамас синең эшеңдә. Шуңа күрә мин Камал театрына министрлыкка да бармадым. Камал театрына үземнең укытучыма шуңа килеп төштем. Нурдин абый, менә шушы 60 елга якын иҗат дәврендә төрле хәлләр булгандыр. Артистлар арасында конкурентлыкта, көндәшлектә, иптәшлектә сезгә кайсысы күбрәк кагыладыр? Төрлечә булды инде. Мизеледән күчкәчтем, миңа бер еллап авыр булды. Ничектер мине директор белән Сәйд Абишакур белән фикерләре бер дәм түгел иде. Равил Тумашев. Мине бит Сәйд абый апчып китте. Камалдан аерып. Анда бит режиссер да бар. Режиссер да бар. Уларны уйламаган. Аннан соң артистлар да безнең аның характердагы артистлар бар бит инде. Артист бар бит инде дигән. Шундай фикерләрдә ишеттем. Аны җиткереп торалар. Артист халкы бит. Айман туры. Вот. Шуннан язларның берендә бавымында очрашабыз кисәк кенә Туфан абый Миңнуллин. Ул мине бик хөрмәт итте. Нишләп йөрсең? Син кайда? Ник бәйтәм Мизеледән киттем. Кайчан киттең? Ул да Мизеледә эшләде бит. Мизеледә беренче әсәрен шунда куйдылар. Безнең авыл кешеләре дигән. Бәйтәм менә шулай. Ярар. Бәйтәм Равил Рахимович бәйтәм миннән ничектер бәйтәм кабул итмәй. Менә мин бер әйбер язам, музыкальный. Бер атнада әзер була. Мин сине үзем куям. Шул бер атна вакыт үтте, мин төп рольгә. Музыкальный комедия. Алай түгел булай ул. Дүрт кисәктән тора, 4 образында минем. Ул минем экзамен булды инде ул. Аны шул җикмәсе нидә премьера булды, бик уңыш белән нитте. Булды, барды, спектакльдә 15 ел барды ул. Сәхнәдән төшмичә. Аны булмаган шәһәр калмады. Төрле вакытлар булды. Пишмә вакытта инде. Уйлап карагыз. 24 көнгә чыгып китәбез. 24 авылда буласың. Көнгә икешәрдә уйнаган чаклар була дигән. Бик сирәк. Ансы бик сирәк. Шәһәрем тулы авыл клубында. Анда бүген көндә театрга карата булган тамашачының мөнәсәбәте белән элеккеге мөнәсәбәтне чагыштырып әйтә аласызмы? Шунсы куанычлы. Хәзер менә монда үзебезнең театрда хәзер үзебезнең театрда әйтәм, яшьләр йөри. Шуйна. Менә бик катлаулы әсәрне куйды ул. Резидә Гарипова. Минем бик хөрмәтем бик зур. Ул режиссерга Биш спектакльдә катнаштым. Менә Карман соңгы чыгардык. Ул кайдан шул хәтле фантазиясе? Һәм кай яшьләр йөри. Сез әле тапшыру алдында сөйләшкәндә кайбер рольләрдән соңгы вакытта баш тартам дисез, ни өчен? Чөнки әйтәм бит, бер сәламәтлегем какшады. Яшәдем батым түгел. Менә мин ике спектакльдән бака еттем, баш тарттым. Чөнки былайда ул барбер яшь үзенә киритә. Бит шап сөйләгән түгел, булыр образлы булырга кирәк. Уйнарга һәр кирәк. Кирәк. Хәтердә кирәкме? Хәтердә. Әле хәтер Аллаһка шөкер. Ятлыйсыз. Хәтер Аллаһка шөкер. Мин менә ничә елда булган илләрендә әзрәк кенә исемә төшерә диде. Минем мәктәптә укыганда башлыгы авылда укыган вакытта татар теленнән укытты Әминә апа дигән. Ул миңа шигырьләр бирәдер. Синнән бөтенесе була. Хәтернән шигырь, әгәр дә син шигырьне яттан өйрәнәсең икән, диккать белән, сине алдагы көнеңдә ниңитә.
хәтерне яхшырта. Һәм дөрес тә шулай. Менә бу тел саклау буенча да театрның роле бит ул бәяләп бетергесез зур. Яшьләргә телне саклау, телне үстерү, мәдәниятне саклау өлкәсендә. Ан сүз дә юк. Мин 90 елдан алып, менә минем кызым 85 мәктәптә, Рузилә 85 мәктәптә, татар, рус, бер ягы татар, бер ягы рус мәктәбе булды. Шунда гел татарча гына укыды, 90 елдан алып. 11-не бетерде татар мәктәбен. Шу 99% бөтенесе югары уку йортына керде. Һәм тәртипле, һәм итәгатьле. Әмінә хәзер шул мәктәптә внучкамда шунда 85 мәктәп. Бик алдыңгы мәктәп иде ул. Хәзер гафу итегез. Татар теле ул керә. Әгәр дә өйдә булышмасаң, андан юк. Мәктәпкә Күз буягына. Күз буягына. Өйдә ата-ана булышмаса, ул мәктәпкә татар теле 1 сәгать ул мин Рузиләмедә детсадка бирдек. 5 яшь тулган вакытта детсадка бирдек. Русча белмәй. Гастрольдә безне белә, гастрольдә кәчтән белмәй. Һәр заманда заведующий әйтә, бала әл үзе дә заведующий авыл кызы. Мәктәп син кайдан килдең соң? Әл акцент белән сөйләшә. Менә ди кызыгыздай, русча сөйләшегездәй. Кадәр. Ниме бит балалар белә дә ниме аралашмый да. Прай җырсын дидем. Телне оныта ул дидем, әгәр дә без нимәсәк дидем. Һәм шулай да булды. Бер заман бер налап ниткә җырдым икән. Папа, мама дай. Кызым әйтәм, без папа да түгел, мама да түгел, без әнием, әтием. Менә шулай тәрбияләдек. Һәм мәктәпкә дә кызыл ни белә бетерде. Театральный училищеда кызыл диплом белә бетерде. Президент стипендиясын алып укыды. Менә хәзерге көндә дә, менә хәзер внучкада да кичәнәбез. Яшен батыр мин ябышып ятам инде. Әнә ул мультфильмнарны хәлдән таям. Кызым кара. Әнә шу хәл ниләр. Шаян ТВ. Әйе, Шаян ТВ. Күпме генә көрәшсәк тә, ата-ана нитмәсә булмый. Булышмаса булмый. Булышмаса юк. Әлбәттә. Юк, юк. Бу зур хезмәт Мәктәп белән генә бер нәрсә дә эшләп булмый. Әлбәттә шулай. Инде әңгәмәдә безне дәвам итеп тагын шундый сорау бирәсем килә. Менә мин еш кына безгә кунаклар киләләр бит инде. Өлкән яшьтәге кунакларыбыз менә шу гаилә мөнәсәбәтләрен яшьрәк вакытка караганда хәзергесе мөнәсәбәтләр үтә дә кадерлерәк дип әйтә. Менә сез 47 ел буена бергә яшәү дәверендә сез нәрсә дип әйтер идегез? Яшәгән саен кадере артамы? Яисә инде барбыр да инде ул ниндидер бер калыпка салынган гадәти тормышка әйләнәме? Без икебездә бер ни дә эшләгәчтән Таһир белән Зөһрә шикелле үзеннән үзе хәл кирәк бер-береңгә кирәк. Яшь вакыттан караганда да хәзер ни кирәк? Бер-береңгә терәү кирәк. Әгәр дә Кадер арта, кадер арта. Әгәр дә кайта менә эштән ул идә ул булмадымы? Без хәзер икәү генә. Гөнешкә көндез була да инде. Ул булмаса ашамыйм да. Инде ул кайтканны ул бергә утырып, чәкчәккә килеп, театр хәлләрен ягъни сөйләшеп утырабыз. Аллаһка шөкер бака. Инде Ходаем әйтәм, айырмасын инде. Айыра инде кайчанда булса әймә. Мен әйтәм, мин нитсәм, әйтәм, синнән калмаска я. Мин беренче нитсәм, әйтәм. Кандай? Юк. Менә күргәнем бар бит. Менә без аралашабыз, дусларыбыз бар, ниләр күп. Менә алардан күреп чыннан да ашарга да пешерә белмиләр. Кадере бетә. Дөньяның яме бетә. Дөньяның яме бетә. Бер нинди кызыгы да калмый. Әле нидә шул әйтәм бит. Шул хәтер.
Менә шулай матур итеп, рәхәт итеп бергә яшәргә язсын инде, әлбәттә сүздә юк. Ә менә артист белән яшәгәндә аның бит көнләшүләре дә булгандыр инде. 24 көнгә, 30 көнгә чыгып китә әле син. Булды. Ана шундый вакытларда кем сабыррак иде? Мин ничек тә сабыр булырга тырышады. Булак үзем кызу, яшәрми мин аны. Ну, теге ничә ел бергә йөрдек без, кызыбыз туганчы, Рузилә туганчы, 83-кә хәтле бергә йөрдек. 83-тән соң бит әле ничә ел бит әле, ул барыбер да ничә, бер 30 ел барыбер да үзегезгә. 83-тән соң да Камила Рузилә без укырга кергәнче бергә йөрдек. Шаптыда җәй көннәрендә. Менә сез әле генә шундый сүз әйттегез, бик рәхәт дидегез бит, бик рәхәт итеп яшибез дидегез, Аллага шөкер. Чыннан да шушы рәхәт, матур тормышыгыз әле тагын бик күп еллар дәвам итсен иде. Ой, амин. Рәхәтләнеп уйныйсыз, өегездә җылы ашлар белән көтеп торучы кешегез бар, сөяргә балаларыгыз бар, әйе. Кияүләрем дә, балаларым да, Алла рәхмәте яусын, бик ярдәмчеләр. Менә тагын нәрсә сорар идегез Аллаһ Тәгаләдән үзегездән? Ходай Тәгаләдән исәнлек, саулык, тигезлек кенә хәзрәк тигезлек. Яшәсәк әле. Тигез булып. Тигез булып. Матур булып, әйе. Туймыйсың инде ул. Яшәп туймыйсың инде ул. Нишләтәсең? Шулай дөнья яратылган, нәрсә дә эшләп булмый. Шундай күңелсез уйлар белән тәмамламыйк әле тапшыруны. Күңелле уйлар белән тәмамлыйк. Матур иттереп, әле бик озак еллар яшәргә язсын. Тамашачыларыбызга нәрсә әйтер идегез менә шушы минутларда? Елларыбыз имен булсын, я Рабби Ходаем. Бердәм булыйк. Минем иң йөрәккә хәзерге вакытта иң авырткан, иң иткән үзебезнең татарлыгыбыз ваз кичмәсәк ия. Бердәм булсак ия. Bütün birdemlikte kış. Tarqav olmaska. Ne bulmaska gerek? Mene hazır benim bir yüreğim nite? Erni? Ya halk sanalı boyunca. Mene şunu boş kimine. Millet meselesi. Millet meselesi bir şey. Milletni, tilni saqlау ул һәрберебезнең бурычыбыз. Аны башкарып чыгарга әлбәттә зур хезмәт таләп ителә. Һәр гаилә, һәр әтияне әнә шушы сорау өстендә эшли икән, әлбәттә ул нәтиҗәсез булмый калмас. Шушындый матур әңгәмәгез өчен зур рәхмәт сезгә. Нурдин абый, әле тагын бик күп еллар сәхнәләрдә сезне күрергә насыйп булсын. Матур яшәгез. Амин. Тамашачыларыбызга да зур рәхмәт. Бу кичәдә бу кичне безнең белән булганыгыз өчен тагын бер атнадан күрешербез. Исәнлектә очрашырга язсын. Сау булыгыз. Амин. Шакыруы өчен бик зур рәхмәт.